Икән, дуслар, бүген мин сезне бик тә үзенчәлекле җан иясе белән таныштырам. Ләкин аның нәрсә икәнен үзегез белегез. Миннән сезгә ярдәм. Дөрес, без бүген буй-буй ат, ягъни зебра янына барабыз. Киттек! Беләсегез килсә, дөньяда тулысынча бер-берсенә охшаган зебралар юк икән. Аларның гәүдәсендәге буй-буй рәсемнәр кабатланмый, кешеләрнең бармак изе яисә кар бөртекләре кебек. О, менә үзе дә. Зебралар тышкы кыяфәте белән атка яки ишәккә охшаган. Буйлары ишәктән зуррак, аттан кечкенәрәк, авырлыклары 350 килограмм чамасы. Зебралар бик сәер тавышлар чыгара белә. Аларның тавышлары ат кешнәвенә, эт өрүенә, хәтта кошлай сыравына да охшаган. Сонырыз. Зебралар ширәм, агач кайрылары, хәтта кайбер үсемлек тамырлары белән дә туклана. Алар көн буе ашап торырга мөмкин. Суны да бик яраталар. Сусыз яши алмыйлар. Сезгә бер сирне ачам. Зебраның колагына карап, аның кәефен белергә мөмкин. Колаклар туры басып торса, зебра тыныч дигән сүз. Курыкканда алар алга таба юнәлә. Зебра ачулы икән, колакларын артка җибәрә. Бу җан ияләренең тагын бер үзенчәлеге бар. Алар басып йоклыйлар. Йокы вакыты җиткәч, бер җиргә җыелалар. Шул рәвешле дошманнарыннан арыслан, гепард, леопард, гиеналардан сакланалар. Дошманнарыннан качканда зебра зигзаг ясап йөгерә. Зебралар көтү булып яши. Кыргы табигатьтә зебра көтүен Африкада гына очратырга мөмкин. Ә хәзер иң төп сорау: зебрага буй-буй сызыклар нәрсәгә? Моның үз сыры бар икән. Буй-буй җанварлар бер урынга җыелгач, дошманнарының күзләре камаша һәм алар зебраларны аермый башлый икән. Менә шул зебралар турында бүгенгә беткән туз. Лайк куярга онытма.